Достар салам, хайырлы эртелер барыгызга да. Биздин бүгүн инде 19 май, саат эртең 6 толуп кетти. Биз нихаят бәрәңге отуртабыз. Инде сиз бәйләнмәсен өчен мин кидем. Иске киемнәрне тик аякта барыбер оппа күренәме? Тәпишкәгә бәйләмәгез, бик җайлы, бик уңайлы аяк киеме. Инде безнең анда бәрәңгене утыртачакбыз Алла бирсә. Бу безнең күршенең бакчасы, минем кабайның. Безнең үзебезнең бакчалар тегендә пишән. Безнең якларда инде бәрәңгене менә шундый пыт-пыт тракторлар утырта. Анда күршенең бакчасына керде, хәзер ана безнеке килә Алла бирсә. Беренче биразна китте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде Алла бирсә, яңгырлар вакытында юк. Уңышларны әйбәтләп җыеп алырга ясыймыз. Менә шулай итеп утыртабыз бәрәңге. Аның системасы бик җиңел дислар, менә шулай әйләндереп, бәрәңгене аска төшереп бара, моннан кертеп бара. Бер җайлы. Менә шундый биразна калып бара артыннан.